Хәерле кич. Болгар бабаларыбыз чорыннан халкыбызның горурлыгы, югары мәдәни үсеш күрсәткече, сәүдә эшләренең иң затлы товары булган күн эшләнмәләр хакында сөйләшербез бүген. Алардан да бигрәк игътибар үзәгендә Казан җәй техникасы булыр исегезгә төшереп узабыз. Узган ел әлеге технология матди булмаган мәдәни мирас исемлегенә кертелде. Хәерле кич, хөрмәтле кунакларыбыз, без сезне күрергә бик шатбыз. Бүген без Казан җәй техникасы турында сөйләшербез һәм Казан җәй турында сөйләшүләр соңгы арада артты. Ни өчен икәнен тапшыру дәвамында ачыкларга тырышырбыз. Хәзер Рауза ханым исемендә тукталыйк әле, ни өчен Казан җәй һәм аның башка атамалары бармы? Безнең һәммәбезгә дә таныш булган итекләрне безнең килгән туристлар һәм дә башка төбәкләрдә килгән һәммәсе дә иң кызыксынып караучы безнең ул әйберләр, аларның үз исемнәре булган элегелектән үк һәм инде ул танылган бөтен дөньяга Казан җые дип, аны инде азиат аяк киеме дип татыйлар. Инде иң таралганы бөтен дөньяга Европада, Сибирдә, Урта Азиядә һәм башка төбәкләрдә ул билгеле Болгар көне дип атала. Шуңа күрә дә Болгари ул бөтен дөньяга танылган. Исеменнән күренгәнчә Болгар чорыннан килә торганы аңлашыла. Инде без аны каюлы читекләр дип атыйбыз үзебездә, чөнки күпчелек инде ул безнең ассортиментта аяк киеме белән бәйле булганга күрә аны каюлы читекләр, мен шуңа күрә каюлы эшләмәләр дип атар идем, үзебезнең шушы матур сүзне кертеп, һәм инде ул кожны мозаика да түгел, чөнки техникасы буенча ул аңлавыгызча инде бер-берсе өстенә куеп түгел, ике мәсәлән төрле кисәкләрдән ул бер-берсенә шулай җый, ул үзенчәлекле җый, ул бик билгеле үзенчәлекле генә түгел, авыр техника, авыр технология, шуңа күрә дә алар бик зур кыйммәткә ия. Казан җыен, аны хәзер әйтәләр Казан җые дип, аның чыгышы бик кызыклы. Бүгенге көнгә кадәр бәхәсләр бара. Инде безнең ул белгечләребез аны заманында язалар иде, Азиядан килгән дип, монда безнең археологик казылмалар Булгардагы булган, һәм инде үзебезнең Казан Кремлендә һәм Казан Кремле тирәсендә булган археологик казылмалар күп табылган, бик күп хисап, бик күп алар күн эшләнмәләр, төрле элементлары, аның ассортиментының да күп булу турында сөйли, фасоннары күп булуында сөйли, аның технологиялары да бер генә төрле, бу җигел белән генә түгел, һәм башка технология булу турында да сөйли. Шуңа күрә ул борынгыдан килгән, Болгар чорыннан ук килгән, 10-нчы гасырда ук инде рус язма авторлары Болгарлар итексез йөрми дип әйткәннәр. Бу безнең элегелектән үк менә зур күн эшкәртү остаханәләре булуы турында сөйли. Аның дәүләт күләмендә, чынлап торып та сез әйткәнчә, сәүдә эшендә бик зур урын алып торуында сөйли. Тагын моңа бәйләп, соңрак чор турында әйтеп үтәсе килә, тарихка кереп киткәнбез икән инде. Ни дәрәҗәдә авыр кабул ителә торган сүз тизмә булган, Казан яулап алынганнан соң Чабаталы морзалар дигән, менә шундый атама керү. Алар бит инде гомере буе читек кигән, читексез йөрмәгән халык, инде Чабаталы морза хәленә калган дигәнне аңлата торган әйбер. Аның авырлыгы шушы урында күренә, бигрәк тә инде күз алдыбызда шундый күренә. Һәммәсе дә кигәннәр, чөнки менә саннарына карасак та 19-нчы гасыр башында Казанның үзендә генә дә һәм тирәсендә 1200 оста булган. Һәм алар 3 миллион пар җитештерә торган булганнар, чөнки җәмгыятьтә ихтыяҗ зур булган. Безнең ул мода белән бәйле, костюм белән бәйле, ул ансамбльнең бер инде өлеше булган, һәм бик кирәкле өлеше булган. Шуңа күрә дә бүгенге көндә менә безнең инде шул турда сүз алып барсак бик яхшы булыр иде. Менә елларын хәзер хәтерләмим, әмма Арча якларында 1500-2000 якын кеше күн эшләнмәләр менә бу технологияны кулланып аяк киеме теккәннәр. Хәзер ул кызганыч юкка чыкты һәм юкка чыгуның сәбәпләре нидә микән? Бәлки менә бу Казан җыеның популярлыгы кимидер.
Нәрседән килә бу? Юк, остазлар, алар элек-электән бик аның хәтлек күп булмаганнар, чөнки бу бик авыр эш, озак эшләнә торган эш булган. Шуңа күрә шәхси дизайн эше булган, шуңа күрә ул бик кыйммәт булган. Халыкның андый кыйммәт кием алып киерлек мөмкинлеге бик булмаган ул вакытта. Хәзерге вакытта менә мөмкинлеге бар, хәзерге яшьләр менә шул дизайннарга элекке Казан җыю белән теккән киемне, аяк киемнәрен киергә тырышалар. Әмма мин әйтмәсем хәзер остазлар әз дип. Чөнки безнең менә Казан халык сәнгать һөнәрләре техникумында һәр елны укытабыз. Безнең группада һәр елны тулы була. Барсы да укып бетергәч, барсы да шул күн Казан мозаикасы белән, күн мозаикасы белән шөгыльләнәләр. Кайберләре үз эшен ачып җибәрә, кайберләре балаларны укыта. Менә мәсәлән, быел безнең Лилия исемле бер кыз укып бетерде, ул Берледә эшли, Дом культурада, аның уже группасы җыелган балалар, алар сентябрьдән укырга тотыналар. Аз дип әйтмәс идем. Моның нәтиҗәсе күренә әлбәттә. Төрле менә шундый аяк киемнәре, сумкалар һәм башкалар күренә алар. Бар, юк дип әйтеп булмый. Бар. Казан безнең фэшн исемендәге Казан художество мәктәбендә 2002 елда ачылган иде. Менә 20 ел эчендә 60тан артык безнең профессионал бу инде без әйтәбез исполнительләр түгел, ә профессионал рәссамнар, дизайнерлар чыкты. Менә аларның әле бүгенгә дә исәпләп карадым, санап чыктым, 6-сы эшли, 6-сы 10% эшли. Бу мин әйтер идем, менә әйткәнемчә санап киттек бит 100 ел элек нинди ихтияҗ булган җәмгыятьтә һәм бүгенге көндә. Мин моны аңлатыр идем төрле сәбәпләрдән. Беренчесе, аның ихтияҗ булган сәбәп безнең үзебезнең билгеле үз аңабызның киеме турында, миллилегебезнең йөзен күрсәтә торган билге ул кием. Безнең кием европалаша бара, ул инде кытылгысыз булган заман 100 ел элек һәм инде ул әкренләп калфаклар да кичерәйеп кенә калалар һәм бүген алар безнең стереотип формасын. Афәйтегез менә бераз гына, инә эше кадәр генә. Килешмим сезнең белән, чөнки бик үзаң бар инде ул әйеме миндә мәсәлән, дип саныйм инде мин. Ләкин милли образ дигәннән мин үземә менә шушы мыектан дальшесен китеп булмый әле. Рәхмәт Яусын ТМВ каналында менә шушында Европача эшләнгән ботинкам бар минем, мен бүлеп биргән. Бик алыр идем әнә тегендәй бай янында торганны. Ләкин аның өчен исемең генә түгел, җисемең дә бай булу кирәк. Данияр, күпме тора аяк киемнәре, сумкалар бүгенге көндә менә шундый сыйфатлы күн эшләнмәләре? Минем өчен. Бәя мөһим түгел дип әйтәсез син хәзер. Аяк киеме, мәсәлән, башланырга тиеш якынча бер 15-20 меңнән. 15-20 меңнән. 15-20. Бу белмим инде теге мәсәлән долларга күчәсәм, бу бик аз. Сез аңлыйсыз бит инде, мәсәлән, долларның курсы бүген 100-га барып җитсә, Данияр, мен долларны күргәнем дә юк үзем гомеремдә. Нәрсә турында сөйлисез? 150-200 евро. Или 150-200 доллар. Ул нормаль моның. Сумнар белән сөйләшергә. Сумнар белән. 15 меңнән башланса, мин аны киеп йөреп, аягыма сөяр чыкмый торган буламы инде ул? Менә, беләсезме нәрсә? Менә бөтен кеше сөйләсез, ишетте, менә безнең тарихта менә булай булган, менә безнең тегендә менә 2000 булган, безнең монда 5000 булган, без менә 3 миллион аяк кием ясадык. Ә бүген кайсын алар? Беләсезме ни өчен юк? Ни өчен юк? Чөнки халык ахмак түгел бит. Мәсәлән, синең бизәгең үзгәрмәде. Аны ясау авыр түгел. Энәңне тыктың, 3 тапкыр әйләндердең, монда тыктың, булай иттең, битте. Бизәк шулай ясала. Мәгънәсе нәрсәдә? Мәгънәсе безнең аяк киемнәр үзләренең эволюциясын үтмәделәр. Мәсәлән, сез әйтмәкче, теге Болгатшында нинди аяк кием булган, плюс-минус бүген дә нәкъ шул аяк киеме. Күргәнегез бар бу аяк киемнәрне? Шитек ясыйлар һәм аннары күннән шуңа теге. Мин әйтмәс идем, менә бу аяк киемнәре эволюцияны үтмәгән. Бик заманча аяк киеме, Данияр. Без оптимилахай теге башкалар турында 90% турында, без 10% турында түгел, яки 5%, без 95% турында сөйләп ничек ясалаша бит инде. Алар күннән аяк астына ясыйлар да, аның белән 1-2 тапкыр урамга чыктың, урамның бер башына, икенче башына барып җиткәнче син табан асты бозылды дигән сүз. Аның бит инде ниндидер полимердан эшләргә кирәк. Бәясе барыбер 15 мең инде аның. 15 мең минем өчен ул менә шундый трамтыгы уртача инде. Мин киярлек булса, менә 134 килограмм авырлыгым бар минем. Ансы мөһим түгел. Ничә килограмм мөһим түгел. Мәсәлән, мин сезгә әйтә алам. Австралиядә чыгаралар пенниборд, теге скейтборд, шулай бит? Ул 100 килограммны чыдый.
Аны нәрсәсе мәгънәсе пластикта. Яры ая киме белән аңлашыла, букчалар. Букчалар алайса күпме торга тиеш. Мәсәлән, мин ясамасам, 10 меңгә хәтле инде. Мин ясый башласам, уртача 20 мең. Ни өчен? Аңлатам. Бит инде сәламәтлеккә бер теге катнашы да юк диярсең. Ни өчен шундый бәя? Бу күрсәтә беренчедән без ничек итеп әйтим? Мәсәлән, әйтәс, 20 мең, ни өчен 20 мең, ни өчен там 10 мең түгел, ни өчен 6 мең түгел. Без горур милләт. Шулай без татарлар. Нәрсә татарлар шундый кыйбатлай бер киеп йөри алмышты? Акча менә ул 20 мең дип торырга тиеш татар кешесе. Шулай бит. Иң мөһиме сыйфат. Беләсезме? Эш меңнәрдә дә түгел. Минем өчен иң мөһиме синең букчаңы анда бизәк булсымы, татар төсмере булсымы, татар гына түгел, урыста, американда, индуста, башкасы бөтен кеше теләргә тиеш. Менә мәгънәсе. Менә карале, шәхси сөйләшүдә син нәрсә дип әйттең? Минем хәзер букчаларны бик күп урыслар ала башлады һәм менә чит илләрдән дә бик күп заказлар килә башлады. Моны нәрсә белән аңлатырсың син? Ягъни татарлар гына алмый дигән сүз. Беренчедән, мәсәлән, мин сезгә өчен аңлатам, 20 мең, шул булсын, ничә булды? $200. Ул теге акчалы илләр кайда, акчалар күп, ул акча түгел. Шулай аңлыйсыз бит инде. Сыйфаты югары. Сыйфаты югары. Ни өчен? Күн Италиядан, тышкы күн, эчке күн Италиядан, Франциядән, краскасы Франциядән, фурнитура Италиядан, алар бит күрә, халык күрә, халык сыйфатын күрә. Бер тапкыр алды, икенче тапкыр, өченче тапкыр, дүртенче, бишенче ала. Ни өчен? Чөнки сыйфатын күрә. Мин әйтәм, вот мин сатканда, мин переписканы күрсәтәм, телефонымда. Мин язам, мәсәлән, әгәр дә сыйфаты Луи Виттонныкы яки Эрмесныкынан түбән икән, мин сездән акча алмыйм димен. Бәрәкалла дип әйтәбез дә, сезнең рекламадан без үзебезнең рекламага бүленмичә хәл юк, җәмәгать. Гафу итәрсез, Казан җые дип башлаган ик, әлегә дә баягы Италияга килеп чыктык. Хәерлегә булсын, рекламадан соң күрешербез. Турдан-туры эфирда безнең таяну нуктасы тапшыру һәм без дәвам итәбез. Бүген без Казан җые турында сөйләшәбез. Менә сез әйтеп киттегез, техникумда фәлән студентны ел сайын чыгарабыз дип. Сез чыгарасыздыр бәлки, әмма мин кунак эзләгәндә кунак таба алмадым. Осталар, менә күн эшләнмәләре осталары, алар бик аз. Алар булса да берсе анда русча сөйләшә, икенчесе, мәсәлән, арчада эшләре күп, һәм менә 4 кеше табылды. Бу бик аз, әйе. Ни сез үзегез ялгышмасам Илдар әфәндә укыдыгыз. Әйе, иң мин Илдар абый Шиходиновта укыдым, ул вакытта ул Апанай мәчетендә укыта иде әле. Аннан соң үзебезнең техникумны тәмамладым. Шуннан соң гына студентлар җыя башладым, аларга өйрәтә башладым. Менә моны белеп, без махсус хәзер Skype аша Илдар абый белән элемтәгә чыгарбыз. Ул инде безнең танылган күн остасы, аңа да сүз бирик. Хәерле кич, Илдар әфәнде, без сезне күрүебезгә бик шат. Менә без әле генә әйтеп киттек, осталар, менә сезнең кебек осталар, алар бик аз. Ни өчен? Яшьләр тартыламы, тартылмыймы? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи. Сез находитесь в минуте. Этим делом мало по причине того, что на самом деле надо очень большое терпение. У многих именно терпение. То, что виду кажется красиво, сделать фактически надо очень большое терпение. Причина вот в этом. Опять то, что мы сказали, что 100 человек, кто 15 человек сидят, но из 15, если один остался, не появился. Но последний народу интересуется молодежь, семейные пары, все больше и больше становится. И уже сказать, что мастеров мало, это уже не possible. Это уже пройденный этап. Учеников становится больше, и самих мастеров, кто работает самостоятельно, уже становится больше. Тенденция идет. Илдар абый, сез ялгышмасам, хәзер яшьләрне укытырга җыенасыз. Менә кая укытырга җыенасыз аларны? Альхамдулилля, по милости Аллаха, у меня давно была такая мечта школу ремесел открыть. Сейчас по договоренности, по инициативе Алии Рустемовны с комитета молодежи, творческие объединения подростков договорились, что с сентября месяца там начинаются полноценные курсы
обучения, то есть все, что умею, все, что знаю, буду рассказывать и показывать в творческом объединении подростков города Казани. Также есть договоренность семейный центр Эверка в набережных Челнах. То с сентября там тоже в семейном формате молодые мамы будут приходить и все, что знаю, показывать, рассказывать, ничего не скрывает. То есть практически две учебные заведения очень большим потенциалом практически готовы к работе. Сейчас просто преподаватель в отпуске, его видят с середины сентября по середине августа начнутся подготовительные, организационные вопросы. Первый мастер-класс в Казани в подростковом клубе «Авангард» уже прошел, он очень хорошо, достойно прошел. Так что, иншаллах, после проведения ярмарки я снова собираюсь в Казани и набережных. Рахмат, Илдар абый, sizning xiyoling'iz turmushga oshashayq nihoyat biz sizning uchun bek shodmiz. Rahmat bizning bilan bo'lganingiz uchun. Mana ali Ildar абый sizning filmning geroyi da bo'ldi. Nindi film tushirasiz? Mana biz topshiruv boshida aytib uzgan edik, Qozon jiyina ig'tibor ortdi. Ham ne uchun ortdi? Siz ne uchun bu temaga murojaat etirga bo'ldingiz? Xayrli kishlar, Alloh shukr Ildar abizning filmda qatnashdi. Biz ana zo'r intervyu oldik. Saat yarım. Ham nechik kirib ketdim bu temaga, men bilyard turgan dokumental kino tushirgach, izli boshlam yangi tema. Ham menga bu Qozon shitiklari, bizning shitiklar bek yoqin ko'ngil, chunki kichkina vaqtdan beri buyuga yurganim, bir oyoqda shu qora shitiklari bizning. Ham men Orsha fabrikasi turida qarab ketdim. Milliy oyoq kiyimlar yasash fabrikasi bo'lgan. U 2006-yilda bankrot bo'lib, so'ngra men qizil o'qituvchik, u yo'qqa chiqqan. Ham mana men shunda ishlagan, shu fabrikada ishlagan. Ham tarixchilar bilan сөйләшеп, әлеге вакытта документаль кино төшерәм. Безгә ярдәм итә төрле осталар, тарихчылар, Оршада яшәгән кешеләр, шулай Кылачыда. Шулай әкренләп һәм нәфисле эше бар безнең киноны. Бу аяк киемнәре кайдан килеп чыкты? Менә безнең нәфис өлешендә киноның төп геройларыбыз, алар Мәскәүдән безнең кызыбыз кайта. Һәм аның максаты аңа биреп җибәргән шундый эш, яңа төрле аяк кием заманча уйлап чыгарга. Bu, маңа әбисе әйтте, менә, әлек Орша шундый шитикләр ясаганнар, син барып сөйләшеп кайт дип. Һәм безнең максат шулай, кино өчен кирәге безне ясарга аяк кием. Һәм бу аяк киемне кино өчен түгел, бирок алып, һәм менә чынбарлыкта ясарга кирәге. Шуңа күрә мин бер оста табып, ул ризалашты ярдәм итәргә, һәм безгә шундый менә мотор аяк киемнәр ясап бирде. Күпмегә төште сер булмаса, менә шушындый көндәлек киеп була торган. Бу булган аяк киемен шулай үскөр өчен үзгәрттеләрме? Бу өр-яңадан, нолдан ясалган аяк кием. Данияр әйтмеш, подошвасы менә. Ансы аерым сатып алай. Ансы аерым сатып алай. Ясалган полимерлар ниләр кирәк? Ансы, менә күннән һәм Казан җыеннан ясалган кул эше. Күпме? Булар 20 меңнән тора. 20 меңнән башлап. Әйе, башлап. Һәм алар ясала, дөрес әйтте Данияр, алар ясала махсус аяк киемне үлчәм буенча. Мәсәлән, син әйттең бит, сиңа Туркиядә торган ясап булалар. Аңладым мен моны, номерын көтеп калам бу кешенең. Италия, Франция дип әйттек, шимал үзебездә юкмы исең, Данияр? Юк, әлбәттә. Ни өчен? Без сезнең белән үстердек бер милләт, ялкау кешеләр. Бер нәрсә кирәкмә, бер нәрсә эшләргә теләмә. Илдар айнасады. Илдар абый әйтте, хәзер кешенең кул белән эшлисе килми. Шулай бит, шулай дип әйтте. Бер кешенең дә кул белән эшлисе килми. Мен әле башы белән эшлисе килмәгән кешеләрне дә беләм. Башлары белән дә бер нәрсә эшләргә. Аларга беләсезме, теге акча булсын, теге әни эшләп, әти эшләп, мин эшләмим. Менә минем мәсәлән үземнең бармаклар алып инде ул тегүдән, ниме? Ләкин безнең милләт каядыр туктап калган, беләсезме? Ул ничектер теге каядыр туктаган да һәм все бетте, как будто дөнья бетте, дөнья бер кай алга китми. Вот менә без дә шулай дип прокрастинациядә утырыга, леме? Бер нәрсә эшләмәде. Бүгенге көнгә миңа хәтле бер букча булдымы? Вот татар тарихында минеке кебек хит бер букча булдымы татарның бөтен тарихында? Юк, әлбәттә. Дип уйлыйсызмы, Рауза ханым? Ничек букчалар булмасын инде. Аның ассортименты булды да бар. Булды. Юк, сифаты ягына. Популярлаштыру бик түбән дәрәҗәдә. Гомумән, мәктәпне балалар бакчасыннан алып мәктәпләрне алыгыз. Безнең кем белә менә шу үзебезнең сәнгатебез турында гомумән. Белү юк. Чөнки хезмәт дәресләрендә алар чигүнең дә белмиләр төрләрен.
Безнең тамбурлар җишегү ничек ул, без балалар белән мастер-класс үткәргән идек. Алар җипне җипкә дә бәйли алмыйлар хәзер. Чөнки алар гел компьютерда утырып, аларның инде тактильный дибез менә способностьлар, аларның уже атрофировать итә. Роза ханым, ул менә дәресләргә кайтарырга кирәк бит инде, күн кисәкләре, алар кайдан кайта? Аларның элементларын кичкенәдән беренче класстан башлап, балалар бакчасыннан башлап, бизәктен күрсәтеп, бизәкләрдән булган матур үрнәкләрне күрсәтеп, музейдагы булган безнең матур өлгеләрне күрсәтеп, безнең бит балалар хәзер музейга да йөрми, алар күрмиләр. Безнең үзебезнең күн музейына да булырга тиеш. Менә Европада шул бәйләнгән йөк башларын гына музее бар. Миллионлаган йөк башының төрле үрнәкләре күрсәтелә. Аның бит техникасы шулай ук бәйләүнең төрле бар, усыллары бар. Безнең дә технология шушы гына түгел. Аның бар тесние дигән бастырып эшләү техникасы бар, перфорациясе бар, выжигание дигән бар, линование. Мин урысча киттем кайберләрен. Әмма аларның төрле бар. Һәм иң борынгылары аның шушы бастырып бизәкләр төшерү. София Даниловна Кузьминых, Рус ханым безнең Арчада 60 елларда беренче мәртәбә аны торгызды һәм аның матур үрнәкләре бар. Кая безнең матур костюм комплексы. Мәгънәсе нәрсәдә, Данияр? 60 елда торгыздылар, име? 2006да банкрот булды, шулай бит? 2002-дә. 2002-дә. 2006-да официаль. Исәнмесез? Нәрсәдә? Беләсезме, проблема нәрсәдә? Нәрсә тыңлыйсыз? Вот менә темпдан көне буе нәрсә, вот менә музыка нәрсә бар анда? Нинди музыка бар? Бездә бик яхшы тапшырулар Элвин Грей бар анда. И аннары программаны күрсәтер. теге стәрле тамак, карамалыгы бей тагын әллә нәрсә бар. Без нәрсәдә үсеп? Мен килешәм дип әйтим әле авыз тутырып. Biz üstek Haydar Begiç'te, biz üstek Elfi Avzal'da, biz üstek İlham Şakir'de. Biz o kadar Tukay'ını, biz o kadar Taktaş'ını, biz o kadar Tufan'ını. Hasılalar neyse bileş tabi kim ol Tukay, bilse bilmi kim ol Tukay. Eğer de uzan bulmayken, mınamda Tukay bulmayken, elbette senin kuning de bulmay, ayak kimin de bulmay, bir nesin de bulmay. Mına iş nerse de. Oku yurtuna söz vereyik әле. Роза апа ишетеп бетермәде ул сорауны. Өйрәтәсе булган вакытта, кичерәк кенә күн кисәкләре, үрнәкләр кирәк булган вакытта, алар шулай ук бездә юк, каяндыр кайтырга тиеш булып чыга бит инде. Biz менә Казанда безнең индивидуальный предпринимательләр дип аталабыз инде, алар алып кайталар, Рәсәйдәге күн заводларыннан алып кайталар да монда саталар. Аларның сыйфаты Данияр әйткән, теге Италиядан кайткан күн белән туры килә алмый инде һәр хәлдә. Төрлесе бар инде аның, яхшысы да бар, бик яхшы түгеллегесе дә бар инде. Төрлесе була. Менә калса Даниярның сүзендә дә дөрестлек бар, чөнки минем кадәр эшли алмыйлар дип әйтә ул. Әгәр дә син Италиядан күн кайтара алмыйсың икән, әлбәттә син андый сыйфатта эшли алмыйсың дигән сүз. Әгәр дә синең кул астында ул күн юк икән, һәм ул арзанга түгел икән, синең товарың да, гафу итегез, 20 меңнән генә башланачак. Менә калса монда бит инде проблема шунда да, Данияр. Үзебездә булмаудан бит инде ул. Үзебездә булмады, әлбәттә үзебездә. Әгәр дә үзебездә булмайкан, кеше каян күрсен аны? Кеше каян күрсен аны? Ул бит хәтта аңламый, ул күннең яхшы күннең нәрсә икән аңламый. Аңлыйсызмы? Вот мәсәлән бар күн шкуркасы 2000 тора, 3000 тора. Америкада, пожалуйста, хаста бар. Күннең шкуркасы әле ул элекке курс белән 50 мең тора. Аермасы бар бит? Бар әлбәттә. Әйбергә юкка гына 50 мең куймыйлар. Менә бу кәсепне сайлыйсың икән, шунда шуның белән яшисең икән, үзеңә 20 меңлек аяк киеме алаласыңмы, юкмы? Гомумән тормыш алып бара аласыңмы менә бу кәсеп белән генә? Данияр. Кәсеп, без хәзер нишлибез? Мин нишлим? Biz татарны үстерәбез, беләсезме? Һәм үстергән вакытта акча мөһим түгел. Тукай нәрсә ди? Җырлап торган җирем тар булса да, курыкмый сөйгән халкым шул татар булса да, күкрәк киреп каршы торган миңа милләт бүгенге көн мылтык ук атар булса да, шулай бит. Хәтта синең милләтең синең нишләгәнне аңламый. Менә теге проблема нәрсәдә, аңлыйсызмы сез? Әгәр шушы урында миңа калса нокта куярга кирәк, мылтыклар турында сөйләнә башладылар, шуңа Артыкка китмәсен син инде. Алла сакласын. Таяныр нокта һәр вакыт бар, шуны онытмагыз. Безнең күннән эшләнгән, менә шундый техниканы кулланган әйберләребезне сәнгать әсәрләренә тиңләделәр һәм бу сәнгать әсәрләре безнең һәр вакыт үсештә булсын, Татарстанның, татарларның йөзе кашы булып калсын дигән теләктә без сау булашабыз. Рәхмәт сезгә. Барыгызга да килүегез өчен.